Дөнья күләмендә ковид пандемиясы таралу куркынышы сәбәпле башка шул исәптән яманшыш авыруларын дәвалауга да игътибар берникадәр кимеде кебек. Республика яманшыш авырулары диспансеры табиблары исә элеккеге режимда эшләүләрен, куркыныч чирне башлангыч стадиядә ачыклап дәвалауны, паллиатив дәрәҗәдәге авыруларга хезмәт күрсәтүне уңышлы дәвам итте. Татарстан радиосының иртәнге эфиры яманшыш авыруларын дәвалаудагы яңалыкларга, паллиатив авыруларга ярдәм итү үзенчәлекләренә багышланды. Республика яманшыш авырулары диспансеры баш табиб урынбасары Илсур Шәймәрданов тыңлаучыларның яманшыш авыруларына бәйле күп кенә сорауларына да җавап бирде. Без дә табибка кайбер сораулар белән мөрәҗәгать иттек. Илсур Васильевич, исәнмесез? Яманшыш дигән куркыныч диагноз куелгач, югалып калучыларга нинди киңәшләр бирер идегез? Бүлекчеләр бар, кемдер аны нормальный кишерә, кемдер сразу булырга мөмкин төшенкелеккә бирелергә, я булмаса агрессиягә әйләнергә мөмкин. Аны башта психологик яктан авыруны аның өчен әзерләргә кирәк. Авыруның соңгы стадиясендәге, ягъни паллиатив авыруларга ярдәм күрсәтүнең үзенчәлекләре нәрсәдә? Паллиатив ярдәм күрсәтү ул авыруның ахыргы дәрәҗәсенә килеп җиткән чакта, я булмаса терминаль стадиядә булган авыруларга күрсәтелә торган ярдәм. Ул да булса инде сызлануларны бетерү, башка булган шушы тормышның сыйфатын начарлайта торган барлык симптомнарны бетерү турында сүз алып барыла. Паллиатив ярдәмнең оешуы, җәмгыятьтә паллиатив ярдәмнең булуы һәм аның нинди дәрәҗәдә оештырылуы, ул җәмгыятьнең уровенен күрсәтә торган әйбер. Аның нинди демократик обществомы бу, или бу әйбер юкмы? Ул да булса шушы паллиатив ярдәмнең булуы, ул җәмгыятьнең җитлеклеген күрсәтә торган әйбер. Паллиатив авыруларга ярдәм итү буенча районнарда бүлекләр бармы? Безнең паллиатив ярдәм бүлекләре алар 93 елда, узган гасырның 93 елында беренче бүлек барлыкка килде. Бу уже 2000 елга чыкканнан соң Әлмәт шәһәрендә, Чаллы шәһәрендә 3 отделение барлыкка килделәр. Шул вакытта 14 һәм 15 елларда безнең Казан шәһәрендә Казан хосписы барлыкка килде. Бу фонд имени Анжелы Вавиловой, Владимир Владимирович Вавиловның бик нык тырышлыгы белән барлыкка килгән әйбер. Узган ел безнең башланды районнарда шушы паллиатив ярдәм күрсәтү офислары булдыру. Ул да булса, опять-таки шушы Владимир Владимирович Вавиловның тырышлыгы белән, безнең ярдәм белән 5 районда ачылды башлап паллиатив ярдәм кабинетлары. Аннан соңрак бөтенесен узган ел 14 кабинет ачылды районнарда. Быелгы елда 16 кабинет ачылачак һәм 22 елда без бүтән муниципаль районнарда да паллиатив ярдәм күрсәтү кабинетлары булдыру турында сүз алып барабыз һәм булдырырбыз дип ышанам. Чөнки бүгенге көндә аның өчен шартлар тудырылган программа бар. Безнең республика программасы һәм Россия бюджетыннан ел сайын бу мәсьәләне булдыру өчен субсидия бүлеп бирелә. Соңгы вакытта яманшыш авырулары саны артамы, әллә кимиме? Яманшыш авырулары пандемиясе юк дип әйтергә кирәк. Чөнки яманшыш авыруларының саны арта. Ул да булса, ул арту нәрсә белән бәйле? Беренчесе ул халыкның яшәү озынлыгы арту белән бәйле. Кеше күбрәк яшәгән сайын яманшыш авыруларының мөмкинлеге, аларның барлыкка килү мөмкинлеге күбрәк була. Чөнки ул яшь белән бәйле авыру. Икенчедән, ул да булса, шушы авыруларны алдан билгеләү. Ул да булса, шушы диспансеризация программасының эшләүе һәм дәвалау диагностик мөмкинлекләренең зураюы аркасында авыруларның саны арта бара. Бүгенге көндә безнең Россия Федерациясендә, безнең республикада
bu авыруларның саны алга киткән илләр белән чагыштырганда кимрәк. Әйтик, шушы Япония белән. Япониядә яшәү узынлыгы 85 яшькә кадәр. Анда онкологик авыруларның да бүгенге көндә йөрәк авыруларын узып беренче урынга чыкты Япониядә. И шундый алга киткән илләрдә андый күренеш күзәтелә. Үзен начар хис итеп авыру булуга шикләнгән кешеләр турыдан-туры сезгә мөрәҗәгать итә аламы? Һәрбер поликлиникада булдырылган беренче онкологик ярдәм кабинеты. Ул безнең представительство дип әйтергә, шушы кабинет аша без эш итә алабыз. Нәрсә өчен ул эшләнелгән? Если барлык кешеләрдә любой сорау белән онкологик диспансерга килсәләр, ул очракта безнең поликлиникада бик зур чират булачак һәм аның сыйфаты начараячак. Шушы беренче онкологик кабинетлар, алар анда бит инде онколог эшли, ул bütün авырулар арасыннан иң кирәген, иң мохтаҗын беренче очередьтә бара торган кешеләрне шушы электрон очередька язып, аларны диспансерга җибәрә. Яман шештән дәваланган кешеләргә ковидка каршы прививка ясатырга ярыймы? Онкология авыруларын біз бит инде дәвалыйбыз. Ул да булса ул хирургия дәвалауы, ул да булса нур белән дәвалау, химиотерапевтический дәвалау, то есть препаратлар белән дәвалау. Шушы дәвалау барган очракта һәм дәвалау беткәннән соң 3 ай вакыт дәвамында вакцинация үткәрү тәкъдим ителми. Ул вакытта бу авыруларның иммунный җавап бирүе, иммун системасының җавап бирүе кирәк дәрәҗәдә булмаячак. Шуңа күрә аларга ул тәкъдим ителми. Бу вакытта инде 3 ай үткәннән соң, дәвалау беткәннән соң, рецидивлар һәм метастазлар булмаган чакта прививканы ясарга кирәк. Шушы актив шырда булган кешеләргә, аларның окружениесендә булган кешеләргә, аларның янында яшәүчеләргә вакцинация ясарга кирәк. Шушы аларның булган кешеләр ясаган очракта инде аларны да саклап калу мөмкинлеге зураячак.